Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da, tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alır hakkında biz sizge de jetkirip durabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız, bugünkü çıkarılışta. Tuqay muzeyinde Abdullah Tuqay Troyski'da ko'rgazmasi işleydi. Ol, менә шушы атмосфераны, Тукайдагы рухи байлыкны, шигъриятны халыкка якын тел белән әйтеп бирергә ярдәм итә. Бишкә районы Бабай авыл мәчетенә 30 ел. Тәрбия алыр өчен, диди белемнәр алыр өчен мәчеткә тартылабыз инде. Магрифат учагында булып тора ул безнең өчен хәзер. Мамадыш районы Рәхмәтулла Аланы авылына 100 ел. Лесниклар, техниклар монда бөтен эшләделәр. Бик күңелле булды инде монда яшәргә, эшләргә. Урта Балтайда 40 елдан соң классташлар очрашты. Шулай итеп, истәр кушна басы, яңадан сезнең белән күршегә насыйп булды. Аллага шөкер. Казанда Тукай әдәби музейында Тукай Тройскида дигән күргәзмә эшли. Ул шагыйрьнең Тройски шәһәренә баруына 110 ел тулуына багышлана. Вакыйга уңайыннан Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, Әдәбият һәм сәнгать институты, Тройски шәһәре хакимияте, Сәнгать белгечләре ассоциациясенең Татарстан бүлеге, Россия рәссамнар берлегенең төбәк бүлеге, Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге белән берлектә Тройскида бөтен Россия арт-плейнер узды. Нәтиҗәдә Габдулла Тукайның әлеге шәһәрдә булган көннәрен тагын бер кат күздән кичердек. Абдулла Тукай Тройск шәһәренә 1912 елда каланың 3-нче мәхәллә мәчете имамы Габдрахман Рахманкулов чакыруы буенча килгән. Биредә ул кымыз эчеп дәваланырга ниятли. Троицкида узган көннәрен мәкаләи махсуса дигән очеркында да сүрәтләгән. Далада Габдрахман хәзрәт җәйләвендә 2 айлап яшәп, шагыйрь хайран савыга һәм иҗаты өчен тәэсирләр ала. Әлеге картинада Габдулла Тукайның Троицкида яшьләр белән очрашуын күрәбез. Дөрестән дә шагыйрьнең максаты дәвалану гына түгел, шәһәрдә яшәгән милләттәшләребез белән танышуда була. Зыялылар, эшмәкәрләр, иганәчеләр, сәүдәгәрләр белән очраша ул биредә. Троицк шәһәре заманында татарның бер мәркәзе, инкыйлабка кадәр биредәге халыкның 44%, димәк, яртысы диярлек татар-мөселман булган. 18-нче гасырдан башлап, зур-зур сәүдә юлларында узган һәм татар менә монда әле вазыят катлаулырак булган. Казан артыннан, Татарстан җиреннән, бүгенге Башкортстан җиреннән татарлар күпләп Урал якларына китеп, үзләренең тарихи җирләренә китеп, чөнки бу якларда әле Алтын Урда җирләре, Нагай Урдасы җирләре, бу безнең тарих шулай ук. Һәм алар менә монда кайтып, шәһәр Тройск шәһәрен булдыруда зур көч куйганнар һәм бик яхшы сәүдәдә байып, башка татар дөньясына да ярдәм күрсәткәннәр. Сәүдәгәрләр дигәндә билгеле Яушевларны да әйтеп үтәргә кирәк. Тукай аларның йортында да туктала. Хәзер дә анда татар тарихы, татар мәдәнияте көчле булуы сизелә. Чиләбе өлкәсе бу тарихны кадерләп саклый. В значке, видите значок, написано 130 лет библиотеки имени Габдуллы Тукая. У нас есть татаро-башкирская библиотека. Она носит имя Габдуллы Тукая. Мы считаем, что это правильно, это важно. На одном из знаковых мест мы установили вместе с Конгрессом татар бюст Габдуллы Тукая. Нам очень приятно, что вы посетили наш город и не просто как туристы, а вложили душу, пропустили через себя и изобразили на этих полотнах. Анда художниклар һәм галимнәр бергәләп эшләделәр. Тройск шәһәрендәге югалып баручы матурлыкны, андагы Тукай күргән биналарны, андагы силуэтларны, андагы пейзажны ясадылар. Һәм миңа калса, бу проектның бик зур перспективалары бар. Ни өчен? Чөнки ул менә шушы атмосфераны, Тукайдагы рухи байлыкны, шигъриятны халыкка якын тел белән әйтеп бирергә ярдәм итә. Чөнки бу телне галимнәр һәм рәссамнар бергәләп тудыралар. Троицк шәһәренә рәссамнар Татарстанның төрле урыннарыннан, Чаллы, Алабуга, Яшелүзән, Казаннан җыела. Аларга Чиләбе һәм Троицк рәссамнары да кушыла. 10 көн буе төрле жанрда, төрле алымнар белән рәсемнәр иҗат итәләр.
Бу үзенчәлекле фәнни мәгърифәтчел пленер булган. Безнең исебез китте менә анда бик матур, бик зиннәтле йортлар, аның архитектурасы, аның кызганыч каршы алар әзрәк ташланды хәлдә, асына күңелгә әзрәк кыенрак булды инде. Шуңа карамастан менә барыбер Тукай күргән, Тукай йөргән җирләр дип ул безне илһамландырды һәм без шулай төрле художник төрлечә үзенчә ясады. Кем менә ул рухны бирергә темалар аша тырышты. Кемдер менә мин үзем этюдлар ясадым анда, шул урамнарны күрсәтергә тырыштым инде, сакланган биналарны. Шул чорның архитектурасы белән туган якны өйрәнү музеенда да танышалар. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән очрашалар. Яушевлар бакчасына баралар. Габдулла Тукай сыман көн сайын кымыздан авыз итәләр. Уй елгасы буеннан һәм урамнардан ташлар да алып кайтканнар. Кем белә, бәлки алар да Тукайны хәтерлидер. Менә Тукай булган урыннарны без билгеләдек, аның картасын төзедек үзенчә. Бу инде Тукай эзләреннән дигән зур проект. Башладык Тукай туган елдан түгел, ә киресенчә башладык. Тукайның соңгы көннәре, соңгы еллары, чөнки быел Тукайның Троицкида булганына 110 ел. Һәм инде без менә киләсе елда Петербургка барабыз, аннан тора бара Уральский, Уфа, Астрахань, һәм инде без төгәлләргә уйлыйбыз үзебезнең туган якларда, Тукай Кырлай, Шиле, без кире Тукайның биографиясын шулай итеп сүтәбез. Рәссамнар һәм инде галимнәр белән без берлектә туган проект бу. Тукай әдәби музеенда күргәзмә әле 1 ай дәвам итәчәк. Биредә бу темага галимнәр белән аралашулар, түгәрәк өстәлләрдә булыр дип көтелә. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Авыл күрке мәчет. Ел сайын милләттәшләребез күпләп яшәгән төбәкләрдә иман йортлары саны арта. Халкыбыз ислам диненә тартыла. Быел Башкортстанның Мишкә районы Бабай авылы мәхәлләсе үзенең 30 еллык юбилейын каршы алды. Әлеге дини тантанага авыл халкы, кунаклар, тирә-яктан имамнар җыелды. Чарада мәчетнең төзелү тарихын, аны ачуда тырышып йөргән, булышлык күрсәткән кешеләр искә алынды, рәхмәт сүзләре яңгырады. Бабай авылының дини тормышы белән хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова танышып кайтты. Мишкә районының Бабай авылында яшәүче милләттәшләребез элек-электән үзләренең динилеге белән дан тоткан. Тарихи мәгълүматларга караганда, биредә кайчандыр 2 мәдрәсә һәм 3 мәчет эшләп килгән. Илебездә төрле тарихи вакыйгалар булуга карамастан, бүген дә биредә эшләүче иман йортының ишеге һәрвакыт ачык. La ilahe illallah, Allahu akbar. Узган гасырның 80нче еллар ахырында илдә үзгәртеп кору чорында ислам диненә иреклек бирелгәч, татар авылларында мәчетләр төзелә башлый. Мишкә районы Бабай авылында да беренчеләрдән булып иман йорты салына. Вафа Каримов авылыбызда мәчет төзү теләге белән яна башлый. Һәм ул төрле инстанцияларга йөреп документлар булдыра, бөтен авыл халкы, бөтен авыл көче белән мәчет төзелә. 1991 елда ул үз ишекләрен ача. Төзелеш эшләре башланыр алдыннан Бабай авылы халкының уртак киңәшмәсеннән соң Хәниф Шайморатов Ярчаллы шәһәренә укырга җибәрелә. Милләттәшебез туган җиренә әйләнеп кайткач, мулла хезмәтен башлый. Менә шул мәктәп елларына җитмәс урында да без инде менә гаит намазларына, ул чакта инде менә ел айланасында әйләнеп бит инде гаит намазлар, уразалар дирәк кирәгендә 11 көн һәр ел алга таба күчә бара. Кыш көннәрендә койдан инде буш кем рөхсәт итә, шул йортларда инде гаит намазлар укылайды. Мин шул вакытта инде юрган күтәреп, барып карталар белән, шунда нәнәләр белән Алла сәяләт итеп инде намазлар укып. Мөселман кардәшләребез бүгенге җыеныбызның сәбәбе дип кирәк Бабайлар сөйләүенчә, имамнары белән алар бик канәгать, чөнки бүгенге көндә күп авылларда муллалар булмау сәбәпле мәчет ишекләре йозакта тора. Бабайда исә 30 ел дәвамында даими рәвештә азан тавышы яңгырый. Мәчетләр һәрвакыт алсак, ураза чагында бик матур булды. Ифтар мәҗлесләре үткәрделәр. Мишкәдә тагын җыйдылар, барыбыз да җыелышып бардык. Бик матур булды, рәхмәт хәзрәтебезгә. Ходай барыбызга да сәнне бирсен. Мәктәп ябылуга карамастан, Хәниф хәзрәт тырышлыгы белән мәчетебез эшләп килә, шуңа күрә кешеләр шушы дини
Тәрбия алыр өчен, дини белемнәр алыр өчен мәчеткә тартылабыз инде. Магрифәт учагында булып тора ул безнең өчен хәзер. Бабайлылар арасында үзенчәлекле милләттәшләребез дә бар. Шулар рәтендә күренекле татар шагыйре Әнгәм Атнабаевның кодагые 94 яшьлек Фәймә ханым. Ул халкыбызны яраткан әдәби турында истәлекләре белән бүлеште. Китабы бар, язып биргән, туганнашу бүләге дип язып биргән китабы бар. Берсе пьесалар ул кайтты, аналар көтәләр улларын, берсе шигырьләр китабы. Усал тигелли, баламча дип, туры сүзле. Безнең дуаларга мохтаҗ булган, безнең сүзләрдә хаклары калган, шулай Раббыбыз Аллаһ үзәк дине нәзәрәтендә хезмәт итеп, хезмәтләрен күрсәтеп ушбу дөньяда үткән мөфтиләргә. Бүген Мишкә районында 12 мөселман дини оешмасы эшләп килә. Аларның күбесенә ремонт ясалган. 30 ел дәвамында эшләгән Бабай авылы мәчете дә төзек һәм караулы. Авыл халкы исә иман йортының ишекләре һәрвакыт ачык булыр дигән өметтә кала. Башкортстанның Мишкә районыннан Миләүшә Шалатыйпова, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Мамадыш районы Рәхмәтулла Аланы авылына 100 ел. Лесниклар, техниклар монда бөтен эшләделәр. Бик күңелле булды инде монда яшәргә, эшләргә. Урта Балтайда 40 елдан соң классташлар очрашты. Шулай итеп, өстәл кошына басы, яңадан сезнең белән күршегә насыйп булды. Аллаһка шөкер. Дәвам итәбез. 100 еллык Рәхмәтулла Аланы авылы Мамадыш районының Кама урман хуҗалыгында урнашкан. 20 йортлык салада күбесенчә лаеклы ялда булган кешеләр гомер итә. Урманның саф һавасын сулап, чиста чишмә суын ичеп яшәүчеләр бу җирләрне шифахана дип атыйлар. Авылның урамнары да атаклы татар шагыйрь һәм язучылар исемнәрен йөртә. Гүзәл табигать кочагында яшәүче милләттәшләребез белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Юлыбыз кайынлы, чикләвекле, юкәле, тал тирәкле урман аша барды. Ул безне Кама урман хуҗалыгы эчендә урнашкан Рәхмәтулла Аланы авылына алып килде. Аңа 1920 елларда нигез салынган. Бу җирләрдә элек иректән мәхрүм ителгән кешеләр торган. Алар урман белән бәйле эшләрдә катнашканнар. 1930-31 елларда Рәхмәтулла Аланында контора төзелә. Якын тирә авыллардан килеп эшләгәннәрнең яртысы бу авылда яши башлый. Алар өчен махсус йортлар салдыралар. 1937 елда кордон төзелә. Шул ук елларда ат чанасы табаны һәм арба тәгәрмәче бөгәр өчен парник, аларны эшләү өчен остахана төзелә. Урманчылык ул елларда елына 600-800 ат чанасы, 500-600 тонна агач күмере, 15-20 тонна юкә мунчаласы җитештерә. Сугышка кадәр атлар белән киселгән агачны ташып, Шулман елгасы буенча агызып җибәргәннәр. Сугыштан соң монда якын тирәдәге кордоннардан да кешеләр килеп эшли башлый. Шуларның берсе узган гасырның 60-нчы еллар ахырында килгән Рәмзия апа. Монда без килгәндә бөтен кабык түбәе, ниләр инде өйләр дип әйтик инде. Бер 5 кенә өй бар иде, ул вакытта инде урман кадерле булган инде ул. Үй салырга агачлар да бирмәгәннәр. Бик нитеп каты торганнар инде. Монда әле авыл уртасында дип әйтик инде, хәзер авыл уртасы бит инде. Анда кәнүшни атлар торадыр, атлар заманы әле монда. Атлар асрадылар. Менә Зәкиянең атасы инде Нурия абый, менә күршенеке Шәүкәтнең әтисе Җәүдәт абый, алар ат карадылар, атларын белән җөрделәр. Ул вакытта җитәкчеләр дә ат белән генә җөриләр. Техникалар юк иде. 1967 елда Рәхмәтулла Аланында электр станциясе каралар. Кичке 4-тән 10-га хәтле, 11-гә хәтле кабызалар имен шу күршенеке Иван абый. Аннар инде гитә белән тагын 4-тән 8-гә хәтле шунда 4 хатын эшли башладылар. Цехта иратларның ниләре бар иде, алар чаналар ясадылар. Тәгәрмәчләр бүктеләр.
тәгәрмәчләр ясадылар атларга, атаргаларына. Аннан соң инде алар ипигә латуклар ясадылар. Соңыннан инде күрше Кылышчы авылында подстанция төзегәч, электр линиясе үткәрелә. Телефон керә, таш кибет, пекарня, мәдәният клубы да төзелә. Төрле агач җиһазлар эшлиләр. Елына төрле үлчәмдәге 50 бура бурыйлар. Өйләргә җир астыннан торбалар аша чишмә суы килә башлый. Хәтта газ да кертеп калдырырга өлгерәләр. Буларның барысына да 25 ел дәвамында әлеге авылны җитәкләп барган Татарстанның ат казанган урманчысы Алексей Петрович Чернов ярдәме белән ирешәләр. Ничек ризыкларны монда китердегез? Ризыкларга үзебез төшәбез кибеткә. Пенсия алабыз да төшеп китәбез дә кирәге бер алып кайтабыз. Балалар алып кайта. Балалар оннан соң кайтып торалар, ипине китерә, камскины пешереп. Атнага 2 мәртәбә ипи килә. Әле алдан теге райпадан үзендә үйгә китертеп булса да товарларын да ниләрендә сатып биргән идем. Салада бүген лаеклы ялга чыккан 25 кеше тора. Шулар арасында Кәшәфиевләр гаиләсе дә бар. Илдус абый хатыны Гөлчәчәк һәм әнисе Миңсылу белән зур өй салып, үз эшләрен булдырып яшиләр. Элегрәк зур маллар тотканнар, хәзер инде умартачылык белән тирәнтен шөгыльләнгәч, аларны бетергәннәр. Элек бит инде бүтән акча эшләп булмыйдыр, шул мал асрап, нәйтеп җиват итте бит инде кеше. Без әле сүттек, безнең менә монда үй буенча сарай, менә әле сүттек менә. Бәрәңге утыртабыз хәзер сүткән урыннарга. Бүтән Күршегездә нәрсәле? Кабаклар. Кабак чигендер. Алар инде малны күп асрыйлар, кушкырт асрыйлар. Без кырт күп асрыйбыз. Алар инде мал туар асрыйлар. Яшьләргә эш юк инде, ансасының бар җирдә дә шулай бит. Эш булмагач, бит яшь кеше монда торган, ярый без менә үзебезнең инде башлаган эшебез бар, әле һаман эшлибез шуны. Менә шулай, шәһәр тормышына мөкиббән китмичә, урман уртасында аю бүреләрдән курыкмыйча, татар телевидениесын карап яшиләр, рәхмәтлеләр. Татарчаның икесен аша, планетаны белән тыйынлыгына гына бүтән иләр карап тормыйм мин русча. Нәрсә карара яратасыз? Нәрсәсе бар бүтән исендә. Кенәген менә гел каршыда утырып концерт карадым. Төнге унга хәтле теге булгарга да бар бирүсе булмады теге нәрсәне карарга. Карап булат. Карап булат. Бик матур инде. Бүтән нәрсә рәхәт инде үз телеңдә яшәү. Бик рәхәт. Рәхәт булган җирдән татар китми, һәм торган җирен тагы да матурлап тора. Зөһрә Фатыйхова, татарлар, Рәхмәтулла Алан авылы, Мамадыш районы, Татарстан. Моннан 40 ел элек 1982 елда КПСС Үзәк комитеты илебез халкын туклану продуктлары белән тәэмин итү һәм яшьләрне авылда калдыру максатыннан азык-төлек программасын кабул итә. Нәкъ менә шул елны Апас районының Урта Балтай урта мәктәбен тәмамлаучы 18 кыз һәм 9 егет, ул чактагы кебек әйтсәк, үз теләкләре белән туган авылларында калырга булалар. Дөресрәге аларга аттестатлар бирелә, ләкин анда мөһер, печать сугылмаган була. Яшьләр 1 ел яңа ачылган терлекчелек комплексында эшләр, алдагы елда инде аларны башка сыйныфлар алыштыра. Шулай итеп, Коммунистлар партиясе карары тормышка ашырыла башлый. Беренче булып авылда эшкә калганнарның 8-е чыннан да тормыш юлларын авыл белән бәйләп, бүген дә Урта Балтайда гомер итәләр, гаилә корып, балалар үстерәләр. Беренче башлангычның башында торган әлеге егет кызлар 40 елдан тәүге тапкыр туган якларында очрашуга җыелды. Үзе дә шушы сыйныфта укып, 1 ел терлекләр караган хәбәрчебез Рамис Сафин әлеге очрашуның кайбер мизгелләрен безгә дә тәкъдим итә. Урта Балтай районының иң зур авылларының берсе, заманында биредә 500 бала укучы урта мәктәп, участок больницасы, тирә-юньдәге авылларны тәэмин итеп торган сельпо, почта, балалар бакчасы, радиоузел була. Авыл мәктәбендә моннан 40 ел элек 525 укучы белем ала. 1982 елда мәктәпне 79 егет һәм кыз тәмамлый. Нәкъ шул елны авыл читендә 220 баш мөгезле эре терлеккә исәпләнгән комплекс ачыла. Район җитәкчелеге укучылар телиме, теләмиме, ата-аналар ризамы, түгелме, сорап тору юк. Балаларны шул комплекска эшкә калдыралар. Ул чакта Крупский колхозына кергән 5 авылдан 27 кеше кала. Мин барыш сагынам шул берне. Кайтарырым шул чакларны. Кайтарырым. Мәйтәм. Кызыгы эти исем булган, энке исем булган. Шунда бер нинди хәсрәтсез иңе кайтып кергән. Ул автобусларда битен җырлашып кайталар бит инде. Без сыерда саудыра идек, тирис тә чыгарта идек. Авылда дустым белән бергә дустым белән эшли идек монда.
И кырдагы фирмада таналар карый идек еще. Таналар карап, бик яхшы зур привизлар ала идек. Зур привиз. Зарплатларны, акчаны бик әйбәт түлиләр иде ул вакытта. Бик яхшы вакытлар иде. Ул чакта комплекска җитәкче итеп 35 яшьлек Рахип абый Гайфетдиновны билгелиләр. Җыр телле оста оештыручы Рахип абый кичәге укучылар белән тиз уртак тел таба. Арасында күп җырчылар бар иде. Алар белән чыгып китәләр, менә үзебезнең 5 авыл бит безнең колхозда. 5 авылның кайсыналар барып концерт куеп кайтадыр. Уже уборкасында булса инде, нисендә булса, трактористлар җанына чыгып керәбез, вакыт бар, икендестер көтүдә. Кызлар буш, кызлар аяк утырыгыз автобусга дибез дә чыганабыз. Үзем гармунда. Сагындырамы шул чакта? Бик сагынам. Бик сагынам. Әлбәттә, комплекска килеп, мөстәкыйль эшли башлаганчы бүгенге 57-58 яшьлек абый-апаларга мәктәптә укырга, хезмәт тәмен, тормыш нигезләрен өйрәнергә туры килә әле. Балалар ул вакытта бик игътибарлы, бик таләпчән, алар һәрберсе дә укуга оста нидә, бер кашанда начар укучылар булмады, һәр барчасы да класс актив иде, һәр барчасы да дигәндә. Һәр бала үзенчә ата-аналар да бик күп ярдәм иттеләр ул вакытта. Ата-аналар балалар күп булса да, ул класс ул шырда балалар белән эшлесе бик күпкә җиңелрәк иде. Бүген Татарстанның атказанган укытучысы Алсу апа Сафина әлеге малай кызларны 3нче сыйныфта укыта башлый. Мин шушы классны башлангыч класстан алып 10нчы класска кадәр чыгарган укытучы. Менә шушы аларны 3нче класста кергән идем. Һәм 10нчы класста мин аларны озаттым. Миңа булардан да кадерлерәк, булардан да акыллырак, булардан да матуррак балалар юк кебек тоела иде. Бик оешкан, бик шул кадәр һәр нәрсәне җиренә җиткереп башкара торган, тыңлаучан, хезмәт сөючән, ихтирамлы балалар булдылар алар. Сезнең һәр вакытта да искә төшереп торган мәктәп елларын, безнең мәктәп аеруча бик каты күренекле җаныкан, бик каты сагындыра. Бик каты искә төшерәбез алтыным. Мәктәпне тәмамлаганнан соң сыйныфташларның кайберләре 40 елдан соң беренче тапкыр очраша. 10 ел буе бергә укыган сыйныфташлар бүгенге очрашуга мәктәп елларын чагылдырган бик күп фоторәсемнәр, альбомнарга кадәр алып килгән. Кайберләренең дәфтәрләре, пионер, комсомол билетлары, көндәлекләре дә сакланган. Менә хәтерлисез микән? Бу минем. 3нче класста кергән форма микән? Мин хәтерлим. Билгеле, бүгенге мәктәп аның бүлмәләре, коридор һәм заллары моннан 40 ел элек кебек түгел инде. Быел анда 49 миллион сумлык капиталь төзекләндерү ясаганнар. Очрашу да яңартылган сыйныфларда узды. Шулай итеп, өстәл курсына басы яңадан сезнең белән күршеләр насыйп булды. Аллага шөкер. Әлбәттә, бу көнне истәлекләр белән уртаклашу, хатирәләрне яңартулар күп булды. Сыйныфташлар авыл зиратына барып, 10 ел бергә укыган балачак дусларын һәм укытучыларын да искә алып, дуга кылырга да онытмады. Ә инде 40 ел көткән очрашуның соңгы мизгелләре район үзәгендәге ресторанда узды. Балачак дуслар үзләре дә, чакырылган артистлар да яшьлек җырларын кабат искә төшерде. Опос районыннан Рамис Сафин, Татарлар. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотабыз, сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле күп ачылмаган төбәкләр һәм шәхесләр бар. Татар булып яшик. Сау булыгыз.